Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Müslümanның калканы дигән китапны укуны дәвам итәм. 41-нче дуга бурычларны түләү өчен ярдәм сорап укыла торган дуга. 103-нче дуга. Аллаһумма макфини بهلك غن حرمك وأغنني بفضلك غمن سواك. Тәрҗемәсе: Әй Аллаһ, синең хәләлең миңа җитеп, син харам кылган нәрсәгә күрүдән котылдыр һәм үзеңнең фазиләтең белән синнән башкага мохтаҗ булудан коткар. Әт-Тирмизи имамы китерә 3563-нче хадис. Әгәр дә синең тау кадәр бурычың булса да, Аллаһ аны түләргә ярдәм итәчәк. Ушбу дуганы укыгач. Һәм 104-нче дуга. Аллаһумма инни аъузу бика миннал хамми вал хазани вал гажзи والقسال والبخل والجبن ودلغيت دين وغلبة الرجال. Тәрҗемәсе: Эй Аллаһ, мин тынычсызлыктан һәм кайгыдан, гаҗизлектән һәм ялкаулыктан, саранлыктан һәм куркаклыктан, бурычның авырлыгыннан һәм кешеләрнең золым кылучыларыннан сиңа сыенам. Моны Бухари имамы китерә 2893-нче хадис. Пәйгамбәрбез салли галейһи вәссәлам бу дуганы күп укый торган иде дип язылган. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.